Дұрыс айтамын бит? Икенче сыйныфта инде ул хәзер. Хәзер икенче сыйныфта. Ничек оқу процессы инде 1 ел узган 42-нче мәктәптә укый? Ялгышмасам. Авыр дип зорланмыймы? Юк. Бик ошый. Хәтта менә чирдәгән вакытта йөрмәгәне берничә көн. Әни, скучно. Мин лучше мәктәпкә барам дип хәтта үзе сорый. Балалар төрле була бит, әйме сезнең Камил бу очракта мәктәпкә тартыла торган ясминә киресенчә каша торган бала булыр. Менә шулай, икесе ике төрле. Ул җыр түгәрәкләренә йөрими юкмы? Камилме? Юк. Менә үзенең теләге юк. Мин аңа әйтәм, әйдә улым. Ничектер. Җырлап туйгандыр инде ул мискин бала. Аның җырлаттыгыз бит вакытында. Шул бәлки чакта. Хәзер үсте инде, хәзер инде. Улыгайды, хәзер. Башкача. Безне әлеге минутларда 1000-нан артык кеше карый. Илмирның трансляция турында сүз бара. Бит монда нәрсәләр генә язмыйлар инде. Бу дуэтның хәтәки беренче варианты яхшырак булган дип язалар. Илмир, сән бүгенге көнгә кадәр әле шундый ише комментарийлар, SMS хәбәрләр киләдер, менә мин башкасын сорыйм әле. Танышу SMS хәбәрләре килә башладымы? Алар электә булгандыр инде. Алар электә булды. Инстаграмга мин игътибар итмим. Анда көндә мәхәббәт аңлаталар, көндә кайдыр чакыралар. Виртуаль чәчәкләр җибәрәләр открыткалар. Көндә тәмле төшләр телиләр, бер йөзәр сообщение. Әле синең ВКонтактега кергәнең юктыр. Көндә иртән хәерле иртәләр телиләр. Хәзер WhatsAppка хәерле иртәләр килә башлады, бер 10-шар сообщение. Мин аларны алмаштырмадыңмы? Юк, алмаштырмадым, чөнки мин бит инде ул эш. Но киләләр, яра, миңа приятно, кызык бит. Иртән торасың, Үзенең кирәклеген тойып, ул бит шундый рәхәт. Әмма дәрәки мин берсенә дә җавап бирмим. Миңа приятно язсыннар. Сез языгыз, Илмирга приятно. Ул бары җавап бирмәячәк, җавап көтмәгез. Дип мөрәҗәгать итгән тыңлаучыларыбызга. Яңа җырлар шактый күп чыккан, мен әйтәм, без соңгы эфирдан да күпме вакыт узды, күпме яңалыклар, Юк, син күпме генә вакыт узды дигән. Ни бары гына? Ни бары, анда 1 ай тирәсе генә вакыт үтте, ләкин шушы вакыт эчендә дә инде күпме җыр туып, ничәсе популярлашырга инде өлгерде. Гомумән дөнья, Илмирның дөньясы астан үскә килде. Әйме? Башка Илмир утырадыр әле безнең янда. Белмим. Мин аны ничектер, миңа үземә шок шулай булып чыкканына. Син әзер булгансыңдыр бит моңа? Мин әзер булдым хит ягыннан. Шуңа күрә мин хәзер не пробивная, хоть нәрсә язсыннар. Минем иң мөһиме күңелем тыныч бары. Мин көләм генә хәзер. Язалар икән, димәк, мин алда. Бит язучылар арасында төрле кешеләр бар. Бар адекват булмаганнар. Бит янау сүзләр дә килгәләгәндер бит инде. Угрозамы? Юк, булмады. Юк. Иң мөһим. Нәрсә, җырга күчәбезме? Сән ниндидер шундый авыр нотага кирип киттек ахырсы. Мин инде менә шушы дуэтны тыңлаучыларыбыз да әзер һәм шуны ишетергә телиләрдер дип уйлыйм. Марат Яруллин соңгы бию. Иң популяр җырларның берсе. Илмирның синчә карасыңмы? Соңгы булмасын дип. Гомумән шушы дуэт буенча сорау яңгыратасы килә. Маратның поклонницалары алай булай язмадылармы шушы җыр чыккачты? Инде тагын яхшы әйбер. Маратның поклонницалары да хит яза башлады. Ул бит статистика күтәрде. Соңгы сызманы юкмы? Маратка бер көн юк, сиңа язганнар, әйме? Юк, Маратка язганнар. Марат җырлама Илмир белән. Ул бүтән кыз белән Юк, миңа яздылар. Дәрәҗәңне төшереп йөрмә инде, балакаем. Ул бит шушы җырны башка кыз белән бик матур җырлый. Сине танымаганнар, әйме? Ул син булып чыктың. Бой булырсың. Менә шулай шок катты. Реклама һәм тыңларыбыз соңгы биюне, дулкыннарыбызда булар Марат Яруллин һәм Илмира Нәгыймова дуэты. Помнишь, что прочим, тебе тоже пишет помню? Да? Но она так прямо с большими буквами. Наушницы не было много. Куда его он? Ты с меня обычно не только как пишет, я забыла, капслоком. Что ты название, блядь, скрин выкладывал? Или там, надо зайти. Ну, ул инде бик бесконечно за Руслан белән бергә булыгыз инде. Алар гына әйтеп яши башласаң, юк, алай менә халык нәрсә әйтеп. Шулай, халык әйтә икән менә яши. Алай гына яши башласаң хәзер. Алар әйтте дип.
Он, смотри, что пишет. Эльмира, қойт кире ирең Русланға. Яңа иштирек малайына бозула башлаганчы. Кем ул малаймы? Юк, мен, наверное, бозула башлаганчы. Тизрәк кайтырга кирәк, а туха бозулам бит, понимаешь? Бу сиңа әле язган. Әле язалар. Хәзер язалар. Хәзер язалар. Вот. Что эшләргә сәлам дигәндә, рәхмәт. Бар күрмәгә. Сәлам димме? Почти 1200 человек смотрит. Гадәттәнчек шикарый. 10 тысяч вообще-то ее смотрит. 12 тысяч смотрели после того случая, да. Я аж растерялась там. Спасибо, она анонсировала еще. Анонсировала, да. А так до этого меня смотрело 200-300 человек. Я как бы не очень интересно было. Сейчас. Тату ясатмыйсызмы, типа ноты там. Что язган? Эльмира yazıları. Вообще кызым yazılar моның монда. Тоқтап алсаң да дұрыс. Сән хава тырышын оқиын. Марат пишет, что за движение. Һава торышы хакында кыскача гына дуслар, бу минутларда Мамадыш шәһәрендә 3 градус салкын, булытлы һава торышы җил көньяктан секундына 3 метр тизлектән, Орча районында да -3, бу якларында хәзер 2 градус суык, Биектау районында 4 градус салкын, дымлылык 89%, атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Башкалабыз Казанда хәзер 2 градус салкын, Ярчаллы каласында якынча -4, җил көньяктан дымлылык 81%. Дуслар, девам итәбез, аралашабыз, һәм бүген инде бездә зур радио марафон, һәм шушы марафон уңаеннан Күңел радиосының студиясенә төрледән төрле кунаклар киләләр. Бу сәгатебез дәвамында без Илмира Нәгыймова белән аралашабыз. Илмира, синең идеаль көнең нинди ул менә? Илмира Нәгыймованың көне ул. Менә булды бу дип әйтерлек. Идеальный көн ул өйдә ятып, бер нәрсә эшләмичә кинолар карап. Кино карап ятып. Обычно минем сторислар ул көнне төшерелми.
Demek senin storiesi bulmasa senin ideal günün Ideal günüm men uyda балаларым белән анда ашарга пешереп, ишештиреп, сериаллар карап, менә шушы минем өчен идеаль gün. Seriallar degende nindi seriallar karısı? Türk serialları mı? Türk. Popüler seriallar mı? Türk gün. Brigada qarab etmesin dedi. Kim bilgen bit? Türlük şunun Elmirning translyatsiyasi bit qiziqli, menda ayrim o'tirishga bo'ladi, vaqtida shunda sarf etirga bo'ladi. Narsani o'zimlar kalina sotalar ekan. Qo'ba qilishni shorga chaqiralar. Ali birsi yoza mening blogimni kirib qarab yozilib shigiz ali. Men g'odiy o'qituvchim deb yozalar ekan. Unda men qiziq narsani o'zimlar tag'in bir qo'yadi. Ko'rdim endi bir kommentariy, yo'qoldim endi. O'z-o'zlarini PR etdilar. PRlar tug'ilmanda, umuman, bir temani bulg'ab bir-birisi bilan so'g'ishalar hali. Original shunday kommentarlar yo'q. So'g'ishlar qilamisan ya. Manda eng durust ishlay turgan kishi ol kalina sotuvchi. Ol vaqtini bilgan, shulay hozir endi kalinasin turdan turib efirda sotadi. Әлі шулай ук Калину сотны алушы пейда булса мында. Шушы эфир барганда. Шушы эфирдә монда. Шапкаткыч була. Шапкаткыч була. Эльмира, алда инде син әйттең Петербургта чыгыш ясыйм дидең. Бу ишара турында әйтергә ярый, мен нинди ишара ул? Ярый, әлбәттә. Анда нинди ишара? Шакырдылар, юк ул шундый концерт, анда мин генә түгел, анда Юнусовлар да була. Баянистлар, җырчылар. Алмаз Айдар Юнусовлар, алар белән бергә концерт куябыз. Петербург шәһәрендә яшәп ятучы милләттәшләребез өчен. Анда чыгыш ясаганы бар имә Петербургта? Юк, булганында юк, беренче тапкыр. Шуңа күрә 2 көнгә барам. Безне бит кайбер чакта язалар Петербургтан, әйбәт, сәлам дип юллар иде, мөрәҗәгать итик әле, бәлки онлайн карыйсыздар, трансляциядә бәлки утырышлар бар булса да язгалыйлар. Эльмира Нагыймова, үзебезнең шалы кызы. Петербургта була. Киләсезгә кунакка. Сторисларны карап барсын да күрсәтәм. Синең чыгыш кайчан була? 7-дә башлана анда, сәгать 7-дә концерт. 7-дә, бу иртәгәме? Иртәгә, Иртәгә 10 декабрь сәгать 7-дә нинди офицерский клуб честь имею дип атала. Тагын сине нинди чараларда күреп була, менә якын тирәдә? Так, Күңелле концертта? Күңелле концертта, беренчедән 15 декабрь алай берсә, бик күп кенә язалар. Сез шушы җырны җырлыйсызмы? Сез соңгы бияне җырлыйсызмы? Әлбәттә җырлыйбыз. Күңел радиосында һәм 16 декабрь инде Казанда татарча солянкада һәм банкетлар инде хәзер бит корпоративлар. Анда топтырасың бит 15 декабрь Күңел радиосының концертында. Алина әйттек бит, Алина. Мин 16 декабрь солянка дип ишеттем. Алмашы әйтте. Алина син киреп киттең булай дип. Киттем, монда шунда кызык. Калинаны алып бетерделәр бугай инде монда. Калинаны сатасызмы дип язалар. Әле безне сүгәләр. Күңелләр Калинаның тәрҗемәсен белмисезме дип. Анчыксын аны тәрҗемәсе. Машинаның исеме Машинаның исеме. Калина баланы икәнлеген сөйләбез инде без. Җәмәгать баланы дип тәрҗемә иткән. Балан машинасы. ВАЗ 21-80 машинасы сатыла. Әйдә шулай дип әйтик яра. Балан машинасы, балан сөйлә. Язган комментарий язган кешенең исеме бармы соң? Гүлназ. Гүлназ Калина сатады. Юк, Гүлназ Торый Калинаның тоташын. Юк, мин сатучысы кем дигән инде? Ай, ярар. Булды инде. Юк ул машина. Алып бетерделәр инде. 15 декабрь көнне күңелнең зур концерты була. Ел тамашасы дип атала, шундый зур чара һәм бу чарада катнаша әлбәттә инде Эльмира да ул турыда әйтте. Марат Яруллин ул чакырулы һәм әлеге дуэт булачак. Әлеге җырны ишетү мөмкинлеге булачак. Шушы 15 декабрь кичендә. Бомба, пушка, петарда була ул көне. Алла берсе. Кичә ничегрәк цехта кабул иттеләр бу дуэтны? Бик яхшы. Күрдем аны телефоннарны барса күтәргәннәр зомби кебек. Телефоннар, анда түгел телефон гына. Кешенең йөзе күренми. Кешенең йөзе дә күренми, хәтта бөтен җырны менә тулысынча телефонга төшерделәр. Сезнең бит әле бу җырга клип юк бит? Юк. Сез концертный видеосъемканы ясадыгыз. Концертный, хәзер клип өстендә эшлибез. Клип булачак. Булачак. Марат Яруллин уйлыйдыр инде, ул бит ярата шундый теге озак метражный фильмнар төшерде. Бөтен ответственностьны аңа гына бирдем, чөнки мин әйтәм идеялар, юк, не то, әйтә. Алайса, все, я тебе доверяю, үзең эшлә теге. Аның идеясе бар. Аның ул яктан. Соң ул бит режиссер, режиссер тәмамлаган. Димәк, үзе әлеге клип өчен башыннан ахырына кадәр җаваплы кеше Марат Яруллин. Ким яратмый ул теге. Уйлыйм дигәндә уйласыннар, не башка кирип вакыт әрәмитергә шуңа. Уйласыннар, аларныкы яхшырак та бәлки. Уйлыйм дигән кеше булганда, шулай вакыт әрәмитмичә. Инициатива ул һәрчак нәрсәләр әле? Наказуй. Эльмир тагын дуэтлар көтеләме? Так, юк, әлегә бар. Җитеп торыр әйме? Юк.
көтелсә дә хатын-кыз белән. Хатын-кыз белән булай. Зарина Солкаева беләнме? Син шокка торымны дәвам итәсең бит. Мира, Зарина Солкаева белән. Хатын-кыз белән дуэт булырга мөмкин түгелме? Мөмкин әлбәттә, мөмкин. Сүздә. Шуңа күрә хатын-кыз белән әлеге исемен әйтмим. Инде билгелеме кем икәнлеге? Син димәк ялгыштың. Зарина түгел. Юк, инде Зарина белән очраштык без Уфада. Мин аңа әйттем, сезнең белән фотога төшәргә мөмкинме? Мин сезнең фанаткагыз. Шулай дип әйттең. Соң ул шулай язган бит. Ул нәрсә диде? Кызарып чыгып утырып. Фотога чыктыгызмы сез? Юк инде әлбәттә. Син килеп төрттереп кенә әйттең инде. Төрттем, конечно. Мин аны белмим бит. Ничек мин аны фанаткасы булыйм инде. Мен хәзер беләм зато. Көтәбез яңа дуэт кем белән икәне әлегә сер, Юк, әйдә тукта, теге наводящий сораулар диләр бит. Әйдә. Ул кияүдәме? Кем? Менә шул синең дуэт җырлаучы. Юк, әйтмә. Әйтмә. Сер булып калсын әле. Ниндидер сер булып. Үзе әйдә диде, нар юк диде. Әйдәгез, Илмираның иң популяр җырларының берсен тыңлыйк әле. Тыңлаучыларыбыз еш сорыйлар, уктанма әле дигән җырны. Уктанма әле? Әйе, уктанма әле. Нәкъ менә музыкаль чат кысаларында еш сорыйлар шушы композицияны Менә тыңлыйбыз. бит. Мин даже белмидем, что ул безнең. Берәр айдан Илмирның шокрасы булып тагын. Син бит илтер мадрасасыдан утыра идең. Мимма? Привет. Я уже тут. Привет. Сыңайда как скажешь. Сиксә. Әйдә икәнбез. Нәрсә дияргә? Вообще не турында, марафон турында. Хәзер сөйлибезме? Ай, прям отырган телефондагы. Күздән кирешат. Да. Ахла хәйфә белән. Син инде. Юк инде мин күзлек кимим. Нәрсә сорыйсың? Хәзер? Скажи беренче тапкыр. Моннан марафон турында әйтеп китсәң, 2 сәгатьлек радиомарафон булачак. 2 сәгать. 30. 32 көндек дип инде. Әйдә. О, монда. Мин әзерләнгән. Шундай не булган, я тоже мокрый. Насыл? Не выжил. Да? Так интересный моментлар бар аны. Күзлек пычранга, аны надо вытереть. Реально по фильтрда ирен зур. Ирен зур куна. Бәләкәй ирендә ярамый, зур ирендә ярамый. Ой, не говори. Ничек булса да ярамый. Ярамаса ярамый инде ул. Татар телендә эшли торган радиостанцияләр тарихында беренче тапкыр менә шушындый зур күләмле 1000 кеше безнең белән чыкмыйлар да, кимемиләр дә. Димәк кызык Алина. Күңел радиосы безнең кызык бара. 1000 кеше менән чык тора, шулай тора. Это хорошо. Это хорошо. Значит, людям интересен наш эфир. Дигән сүз биргән. Будет твой эфир интересно. А? Будет твой эфир интересно. Да? Татар телендә эшли торган радиостанцияләр арасында беренче тапкыр менә шушындый зур күләмле радиомарафон үткәрелә. Марафон 60 сәгатьтән тора һәм инде ул әлбәттә күңел радиосының 25 елы 60 сәгатьтән тора бит. Марафон. 2022 елда без инде рекорд куярбыз 60 сәгатьтән артык эфир алып бара. Авырмы, түгелме, ничек әзерләндегез юлдан? Әлегә авыр түгел, инде калган Ябыктым да. 10 декабрь киләсе көн күрсәтер, ничек булыр. Әлегә барысы да ничек бар, ничек булырга тиеш, шулай бара. 60 сәгать это ставили русское радио. Да Там ладно. нужно их перебить.
60 Тамашаларыбыз devam итәбез музыкаль сәфәребезне, эфирыбызны һәм 30 сәгатьлек күләмле радиомарафон devam итә. Марафоныбызның чираттагы кунагы, икенче кунагы Илмира Нәгыймова, аралашабыз. Илмира, менә мин коллегаларыбыз исеменнән сиңа рәхмәт белдерим әле, чөнки теләктәшлек күрсәтеп килгәнең өчен бүген студиябезгә сиңа зур рәхмәт. Бу чынлап та менә безгә әле бик күп сәгатьләр шисе бар бит. Шундый уңай эмоцияләр бүләк итәсең син, эфирдан тышта аралашабыз кыскача гына. Шулай бит. Менә шуның өчен рәхмәт сиңа. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Бик приятно. Оялттың ахрысы, Ришат. Юк, мин инде Илмираны алай җиңел генә хәзер оялтып та, ниндидер сүзләр белән киресенчә аның кәефен дә кырып булмый дип уйлыйм. Ул инде үзе дә бу турыда әйтте, шулай бит. Менә мин карыйм да, син Санкт-Петербургта чыгыш ясыйм дидең, анда иртәгә суыта икән, якынча 14-15 градус салкын булачак. Сиңа нинди һава торышы якынрак? Салкынмы, эссе, җәйме, әллә инде теге яшел, шундый язмы? Мин җылы яратам. Мин хәтта җәй көне эсседә теге калын одеял белән ябынып йокларга яратам. Менә шундый салкынны яратам. Ну, кышны яратам, салкынны яратам. Илмира Фәрдигә бер ошу китерә торган сорау бирәм әле. Путевка алмадыңмы әле җыгыякка? Алырга инде аны. Бирок качан барып кайтырга кирәк бит инде. Бу синең ашуыңны китерә торган. Юк, Хәйтәрдән нәкъме. Бәлки Илмираның ашуында китерә торган. Киләсе елга инде бирок кая алып берсе. Балалар белән бергәләп. Башта үзем генә барып кайтам. Аны бит белергә кирәк ничек анда. Бу шитилгәме яисә диңгез янына? Шитилгә? Шитилгә. Әйе. Инде вазгыять тынычланыр. Әйбит, пандемия узып китер һәм тыныч кына нормаль рәвештә генә пациентлар бирмичә генә барып кайтырга язсын. Амин. Хыялланган ил бармы соң? Менә шунда барырга иде, менә Таиланд. Таиланд. Нишләптер белмим. Таиланд. Кемнең Таиландта булганы бармы? Юк, Таиландта булган юк. Мөгаен сине Таиландның табигате тартадыр инде. Аның бит үзенчәлекле табигать. Әгәр дә Мисыр дигән булсаң, аңлашыла инде пирамидалар күрәсең килә дия идек. Таиланд дигәч ниндидер мин Беләсеңме ни өчен Төркия имәде? Чөнки ананда урынларга мөмкиннәр. Төркиядәме? Әйе. Төркиягә алман да куркыныч хатын-кызларга йөрергә. Нишләп? Анда бит Урын. түрек кахраманнары электр баларга гына торалар. Син инде фильмнар, сериаллар бик күп карыйм дидең һәм менә төрек сериалларын да карыйм дидең. Соңгы караган сериал. Постучись в мою дверь. Төп геройның исеме кем иде? Хәтерлисеңме? Төп геройның исеме Эда. Шул түрек юк, мин белмим. Миннән сорамы, Эдамы дип. Шул. Мин кахраманлыгына карадым, шуңа кахраман дип кенә сөйләшәм. Жанр буенча сиңа кайсы жанр якын? Мелодрамадыр инде Мелодрама? хатын. Мелодрама инде, мәхәббәт, анда Хатын-кызга сугышалар, тагын талашалар. Фантастика сиңа гомумән якын. Юк, яратам фантастиканы да яратам. Хәрби фильмнар, совет, теге сугыш турындагы фильмнар. Юк. Күңелеңә авырмы? Негатив булган кинолар яратмыйм. Теге үтерә торган шундый яратмыйм мин. Кинолар караганда Миңа кирәк комедия, миңа кирәк менә шундый фантастика, нереальный булган әйберләр кызык инде теге космический фильмлар. Мелодрамаларда була шундый мизгелләр җылата торган әйбит. Җылыйсыңмы син? Шундый Җылыйм, мин бит җылыйсың. нечкә күңелле, мин җылыйм. Мин бик нечкә күңелле. Әйдәр алмазын сорау. Димәк, менә фантастикалар дигәннән соң, безнең бит инде 15 һәм 16 декабрь көнне 2 кино чыга. Фантастика буенча ул да булса теге үрмә күчкеше, 3нче өлеше, һәм инде матрицаны перезапуск чыга. Менә Менә буларга, менә бу киноларны карар идеңме? Конечно, матрицаны карыйм. Алар кинотеатрга чыгадыр бит. Алар кинотеатрда чыга. Кинотеатрга димәк барырга була, яисә чакырга була. Матрицаның дәвамы чыга. Шунлап, Минем кинотеатр өйдә бит, мин сатып кына алам өйдән. Каядыр барасы юк. Такси алып шәрәм итбәйм. Әйе. Бензинга. Видео утырдың, барса шунда Купить. пауза куйдың, карыйсың. Менә паузага куя, мен бер фильмны 5 сәгать караганмын. Параллель рәвештә Инстаграмда утыра юме. Әй, Өйдә шунысы бар шуларның. Кинотеатрда барып бүленмисең. Илмира, кыска гына әңгәмәбез инде ахырына якынлашып килә. Шундый җитди сорау бирим әле. Әйдәгез. Әңгәмә ахырында. Син бүген төндә үз тормышыңнан канәгатьме? Хәзерге вакытта канәгать. Аллага шөкер. Үзгәртәсе урыннары бармы әле? Күпме? Яхшы якка гына үзгәртәсе урыннар Бар әле. бар инде Амин. әлбәттә. Амин, яхшы якта үзгәрсен. Әйе, Әйдә, болай килешик мәсәлән, әле. Казанга күчеп китү, Амин. сезне калдырып. Киләсеңме ни? Идея бармы ни? Бердән бер топ артист бар иде иншалла даими. Иншалла артистлар мине хәзер Алла алып берсе, Алла китсеннәр. берсе. Анасын алып китәләр икән. Казанга Күченергә дигән шундый идея күченергә, бар. чөнки мин
гел юлда Казаншалы мен ардым әзгәне теге. Туда-сюда. Ләкин барыбер күбрәк Казанда эшләргә туры килә. Казан, бөтен эшем шунда кайный. Монда Чаллыда алай эш юк. Монда туры гына. Сез кешегә Казан инде. Төп үзәк. Әйдә ничек кенә булмасын, күченсәң дә, күченмәсәң дә. Мин сезгә киләм. Барыбер очрашырга да тагын, күрешергә дә шулай бит. Менә Юк, безнең Илмира китәргә уйласаң әйдә, бер эфир ясыйбыз теге. Илмираны Чаллыдан озату. Озату концерты. Озату концерты. Төнге бер белән ишаралыгында ясыйбыз. Аннары елга бер тапкыр очрашу концерты. Ашыгасыз сез, ашыгасыз. Илмир, рәхмәт, уңышлар телибез чын күңелдән. Һәм инде әлбәттә кабат күрешербез шушысы. Амин. Күрешергә Безнең насыйп. тыңлаучыларга теләкләрем булса, әйтер сүзләрең. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, тазалыкта, байлыкта һәммәгезгә дә матур итеп яңа елларны каршы алырга насыйп булсын. Һәм инде ширләмәгез, исән сау булыгыз. Синең яңа елга планнарың бармы инде? Бар. Кайда кашаласың? Әллә кайча каралар, менә уйлап кайбар. Идә түгел. Идә түгел. Балалар белән кунакка барам. Алла берсе. Әйбәт шул. Достар, алда реклама чыгарылышы, Илмирдән белән аралаштык шушы сәгать дәвамында аңа уңышлар теләп калабыз. Һәм инде әлбәттә, әле киләчәктә очрашырбыз, чөнки яңа җырлар да туачак, яңа клиплар да булачак, барысы турында да бәйнә-бәйнә әле бер очрашып сөйләшербез. Марафон дәвам итә. Все, дуслар, рәхмәт. Әйтеп куя, Казанга Кая күченә? Квартиру биреш, снимать будешь пока? Правильно. Да, хәзер. Юк, это бик тиз эш түгел, ул күченәм. Ближайший на следующий год хочу инде. Да, мин монда калмый. Юлда итеп итеп күченәм дип. Но ул вакытта ул план гына кебек иде. Монда бит инде хәзер. Здесь ничего не держит, да. Вот. Ладно, дуслар, давайте. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен 1000 кеше бездән аерылмады. 1100 кеше. Шуңа күрә рәхмәт. Матур теләкләрегез өчен. Вот, давайте. Билегез фотоадрес? Хәерле имин көннәр һәммәгезгә. Пока-пока. Так, Илмира автограф оставляла, мол? Нет.